Қызыл зонасынан репортажын қуарек. Бола дегенде шыршу уйнаған малай қызлар көз алдына келсе, мында тынлық. Ауруларға коридорға шығырға ярамый. Ара-тирә палаталардан система қойғанда йылаган бала тауышы ишетелә. Ландыш Фәтхуллинаның улы Әмиргә 8 ай. Вакытыннан алда туган шуңа табиблар 1 яшькә кадәр баланы ширләрдән сакларга кушкан була. Тик ауру сорап килми. Икесендә дә бер диагноз. Biz mında келіп ләттік скорый помощь арқылы. Ландышның үзендә ауру җиңел уза. Әмінә Әмир тымаулы, ютәлли температурасы бар. Беренче врач безнең педиатр әйтте, что аның бронхит. Ясады ингаляторлар инде. Шулай безгә инфекционда бронхит дип коронавирус дип уйламадык та беребездә. Әмир ДРКБның кызыл зонасындагы иң нәни пациентларның берсе. Бүген монда 40 бала һәм аларның әти-әниләре ята. Республика клиник балалар хастаханәсенең 2 каты, 3нче һәм 4нче катлар бүген кызыл зона буларак эшли. Биредә 2 һәм 4 кеше ята торган менә шушындый 8-9 палаты бар һәм хәзергә алар берсе дә буш түгел диярлек. Көзгә аурулар сезоны башлангач, ковид йоктыручы балалар саны арта калса, өстәге 5нче катны да кызыл зона итеп файдаланырга әзерләр. Билгеләре буенча балаларда ковид олылардагы кебек авырузмый дип белгечләр. Алар хәтта температуралары 39 булган килештә чабып йөри ала. Барысы да түгел әлбәттә. Менә Даниил, аңа 13 яшь. Белем бәйрәмен егет хастаханәдә каршылый. Грустно все не увижу друзей своих. Яман су инде, җәй буе сагынырга өлгергән дусларым җитми. Туганнарымны да сагынам. Хәзер хәлем яхшысыман. Коронавирус вакытында бик күп йөткердем. Даниилның үпкәләре 70%-ка ялкынсынган була. Егет гаиләсе белән Франциядән ярышаллыга дәвәниләренә кунакка кайткан. Башта энесе, аннары әнисе, соңрак үзе авырып китә. Это было на Верчинах, нас положили в инфекционную больницу. Яршалыда безне йогышлы ширләр хастаханәсенә салдылар. КТ ясалдылар. Ул 1нче дәрәҗәдә иде. Дару ярдәм итмәде. Кабат компьютер томографиясе ясагач Даниилны Казанга күчерергә булалар. Кислород битлеге киертәләр. Хәзер ДРКБда шире аныкы кадәр катлаулы узган очраклар юк. Хәзерге моментта кислородта ятучы балалар юк, но безнең если осложнение булса, реанимационный бүлмә безнең готовый 2 кешелек бүлмә бар. Дәвалау шулай ук алуларныкыннан аерыла. Балаларга күп очракта өлкәннәргә бирелә торган дарулар ярамый. Без хәзер 5 яшьлек бала өчен система әзерлибез. Ул баланың хәле ничек? 15% поражение ул баланың. Балаларга катетер куябыз дибез инде, системалар куйганда, улы кешеләр бит системага куялар, тоташтыралар. Улы кеше тик кенә 2 сәгатьтә ята, 3 сәгатьтә ята. О балаларның үзенчәлеге менә шул, аларны әти, әнисе тутып торырга кирәк. Бүген ДРКБның кызыл зонасында әти яки әни һәм бала гына түгел, гаиләләре белән ятучылар да бар. Менә мисал өчен 6нчы палатада әни кеше 3 айлык һәм 2 яшьлек баласы белән ята. Аларның күршесендә генә тагын бер әни кеше 2 яшьлек һәм 5 яшьлек кызлары белән ята. Дистәләгән бала белем бәйрәмен шушындый шартларда каршы алды. Ә бит югыйсә балаларны саклау иң беренче чиратта ата-аналар җаваплылыгы ди табиблар. Гаилә әгъзалары вакцина ясаткан булырга тиеш. Бәләкәй балалар ширле, бәләкәй балалар, допустим, 3 яшьлек хәдәре балалар, алар бит әниләр белән, әтиләр белән генә йөриләр. Поэтому шул ширне, вирусны только улы кешеләр алып килә. Әниләр, әтиләр, улы балалар. Потому что шул бәләкәй балалар алар бит үзләре генә бер кая йөрмәйләр. Вакцина ясаткан ата-аналар ширне йоктырган очракта да җиңел кичерә ди табиблар. Шуңа баланы саклау һәм яклау өчен иң ышанычлы ысул дип прививка ясауны атыйлар. Рания Абдрахманова, Ленар Хуҗиәхмәтов, Олег Мыльников, Яңа гасыр каналы.